Колыбельные, бишек жырлары. Песни, Бишек җырлары. Алар безнең тугачта иң беренче ишеткән җырларыбыз. Шуны әйтергә кирәк. Бу җырлар кеше тормышында аерым әһәмияткә ия булган. Борынгы заманнарда бу җырларны баланы чит күзләрдән саклау өчен кулланганнар. Һәм бала туганнан соң беренче 40 көнендә әлеге җырларны башкару аеруча мөһим булган. Алар баланы явыз рухлардан, кара көчләрдән, барлык бәла-казалардан саклаганнар. Бу җырларда баланың туганнары, әнисе, әтисе, әбисе, бабасы, сабыйның киләчәге турында җырлаганнар. Аның тизрәк үсеп җитүен, бай, бәхетле, шат күңелле кеше булуын теләгәннәр. Иң мөһиме бәхетле, чөнки халык башкарган бишек җырларында бай булуга караганда бәхетле булу яхшырак дип саналган. Шунысын да әйтергә кирәк, бишек җырлары төрле була. Баланы бераз уйната торган, шаян, йоклата торган бишек җырлары бар. Мәсәлән, безнең ансамбльдә берничә бишек җыры бар. Ансамбль репертуарында бала уйнатканда дигән әсәр бар. Баланы уйнату бишек җыры белән башлана. Әлли-бәлли итәргә, ал бишеге бараның, өзгәләнеп тирбәтергә, үзәнкәсе бараның. Вот начало... Менә бу әсәрнең башы булай. Аннар инде тиз әйтелә торган такмак яңгырый. Есть колыбельные. Михаил Глинканың һәркемгә билгеле булган «Славься» әсәренә дә бик ошаган бишек җыры бар. Барыбыз да бу хорны беләбез. Славься, славься, ты, Русь моя. И эта песня, она тоже, оказывается, имеет мелодическое сходство. Бу көй Солтан Габәшинең 20-нче гасыр башында язган бишек җырында да яңгырый. Которую он еще написал в самом начале 20 века, тоже это... Мин аны сезгә хәзер җырлап күрсәтәм. поет. Тай-ра-рай-ра-ра-ра-ра-рам. Тай-ра-рай-ра-ра-ра-ра-рам. И даже есть целое исследование. Глинка әсәренең татар бишек җырлары белән охшашлыгына карата хәтта бик күп тикшеренүләр дә бар. Очень схожие, похожие. Но это Ләкин бу мөһим түгел. Иң мөһиме, бу көй әле дә газиз әниләребез тарафыннан башкарыла. любимых мам. Бүген миңа мастер-класста безнең ансамбльнең вокал буенча укытучысы Нигъмәтуллина Резидә Рауил кызы ярдәм итәчәк. Ул сезне бишек җырлары белән таныштырыр һәм аларның кайберләрен сезгә башкарыр да. Исәнмесез? Бүген без сезнең белән бишек җырлары белән танышып үтербез. Бишек җыры ул иң борынгы җырларның берсе дип әйтер идем. Ана, бөек исем. Нәрсә җитә ана булуга? Хатын кызның бөтен матурлыгы, бөтен күрке ана булуда. Әниләребез безнең иң якын кешеләребез. Безне 9 ай буе күкрәк асларында йөртеп, безне бишеккә салып, бишектә тирбәткәннәр. Инде бишек җырлары бала өчен иң беренче җырлардан берсе дип уйлыйм. Шундый борынгы бишек җырларының берсен мин сезгә хәзер җырлап үтер идем. Әлли-бәлли тарга, ул бишеге бараның, үзгәләнеп тирбәтергә, үзәнекәсе бараның. Бишек җырларын һәрбер композитор иҗатында күзәтергә була. Мәсәлән, Җәүдәт Фәйзинең «Кызыма» дигән бишек җыры бар. Ул аны бөек шагыйребез Муса Җәлил иҗатыннан алган.
жырлап узам. Шаян кызым син минем, таң йолдызым син минем, йөрәгемдә кабынган шатлык жырым син минем. Композиторыбыз Рөстәм Яхин иҗатында да бишек җырлары бар. Шуларның берсе ансамбль репертуарында да бар. Жырлап узам. Тәрәзәдән җил сызгыра шул җырны тыңлап, тиздән без дә улым белән китербез йоклап. Бүйек композиторларыбыз Чайковский, Брамс, Римский-Корсаков, Мусоргский иҗатларында да бишек җырлары күп. Мәсәлән, немец композиторы Берхард Флисның бишек җыры Тынычлыкка нәниләр тапшыруында ишетергә була. Аның исеме «Спи, моя радость, усни» дип атала. Җырлап узам. Спи, моя радость, усни, в доме погасли огни, птички уснули в саду, рыбки уснули в пруду. Ә менә иң популяр бишек җырларының берсе Габдулла Тукай иҗатыннан. Мин сезгә аны җырлап узыр идем. Йоклап алам ям күзең, ям күзең ялдызым, кичтән якын калада ялап үтә көндезен. Ям күзең ялдызым, ям күзең ялдызым. Бу бишек җыры бик җиңел. Аны һәрбер әни кеше өйрәнеп, үзенең баласына җырлый ала. Әйдәгез сүзләре белән танышып үтик әле. Йокла балам, йом күзең, йом күзең йолдызым, кичтән йокың кала да, елап үтә көндезен. Әлли, бәлли, йом күзең йолдызым, әлли, бәлли, елап үтә, йом күзең йолдызым. Бишек җырлары бик җиңел. Алар гадәттәгечә 4 юлдан торалар. Куплетлары аларның бик күп. Бала йоклап киткәнчегә кадәр аларны безнең әбиләребез, әниләребез җырлаганнар. Бу бишек җырын мин үземнең балаларыма да өйрәнеп җырладым. Алар минем бу бишек җырларымны хәтерлиләр. Инде Габдулла Тукай иҗатына күз салсак, Габдулла Тукай шигырьләренә бик күп бишек җырлары язганнар. Безнең әбиләребез популяр көйләргә Габдулла Тукай бишек җырларын җырлаганнар. Шуларның берсен татар спектакльләрендә дә ишетергә була. Аларны абыстайлар көенә дә җырлыйлар. Ә менә мин хәзер бу бишек җырын җырлап узам. Әлли бәлли иттер бу, мәдрәсәгә киттер бу, мәдрәсәдән дин кайтуга, галим булып җитәр бу. Инде безнең заман композиторларыбыз да бишек җырларын чыгарганнар. Мәсәлән, Резида Хиярова иҗатында да бишек җырлары бар. Җырның исеме Бәллү. Җырлап узам. Кыяш кашым, асылы ташым, йоклайык икәү. Йокла иркәм, йокла бәбкәм, бәүкәй бәллү бәү. Бишек җырлары белән тыгыз элемтәдә уен җырлары да бара. Баланы бишеккә салганчы, аңа бишек җырларын җырлаганчы, бала белән уйнаганнар, аның күңелен күтәргәннәр. Шуларның берсен мин сезгә хәзер җырлап узам. Аның исеме «Бала уйнатканда» дип атала.
Әлли-бәлли итәргә, ул бишеге бараның, үзгәләнеп тирбәтергә, үзен кәсеп араның, үзгәләнеп тирбәтергә, үзен кәсеп араның. Хоп, хоп, хоп. Атасына ай кебек шул, әнкәсенә көн кебек, әбекәсенә туп кебек шул, апасына гөл кебек. Килеп киткән чит кешегә чуп кадәр дә юк кебек. Килеп киткән чит кешегә чуп кадәр дә юк кебек. Хай, хай, хай. Кечкенә балалар сөйләшә белмәсәләр дә, күп нәрсәләрне аңлыйлар һәм сеңдереп баралар. Мин сезнең балаларыгызга исәнлек, саулык, бәхет, шатлык, озын гомер теләр идем. Бишек җырлары аша балаларыбызга милли моңнарыбыз барып җитсен.